Туристлық ял иту кластерлары булдыру бойынша уздырылушы Россия конкурсында Татарстан бірінші урынға көтерілген бір тәулік дегенде республика үшін 15 мыңлап кіші тауыш бире. Біздің республика 5 проект тәқдим ите, олар Камы тамағы, Биіктау, Балық бистәсе, Яшыл Үзен, Түбән Кама районларында. Олар туристларны нәрсәсе белән жәлеп ите ала. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Пришли с вами к знаменитой Юрьевской пещере. Камы тамағы районындағы танылған мәғәрелер бұл. Оларны 1953 елда профессор Ступишин аша. Су белән юылып тұрғанға ташлар күннен күн үзгәрә. Бүгін ызынлыгы 1 шақырымнан артық. Анда 8 куышлык бар, һәрберсенең үз исеме. Менә мәсәлән, көмеш бүлмә. Это естественное образование. Бу урынны табигать үзе тудырган, аның бөтенлеген бозу дөрес түгел. 10 метр тирәнлеккә кадәр тарлавыклар бар монда. Бу мәгәрә белән Лабач тауы туризм һәм ял итү кластерлары булдыру буенча Россия конкурсында катнаша. Исемлектә шулай ук Түбән Кама милли паркы, Идел Кама табигый тыюлыгы, Зәңгәр күлләр һәм Балык бистәсендәге Шымбыт тыюлыгы бар. Они каждый по-своему интересен. 5 урынның һәрберсе үзенчә кызыклы, әмма иң күп кеше җәлеп итәчәге Кама тамагы, Лабач тауы һәм Юрий мәгәрәләре. Беренчедән анда бик матур табигать. Туристлар өчен бу мөһим, чөнки кеше 90% мәгълүматны күз белән күреп кабул итә. Аның үзенчәлеге су киңлеге 42 чакрымга күренүендә. Анда Идел белән Чулман тоташа. Икенче матур урын Зәңгәр күл. Ул Россиядә сирәк очрый торган күренеш. 600 литров в секунду проистекает из глубин. Аның иң тирән урынында да секундына 600 литр су ага. Температурасы 5-6 градус, җәендә, кышында. Өченче үзәк Идел Кама табигый тыюлыгы. Татарстан территориясендәге бердән-бер тыюлык. Место, конечно, уникальное, это реликтовые леса. Бу Мәскәүдән көнчыгышка таба Уралга кадәр сузылган, бүгенгә кадәр сакланып калган борынгы урманнар. Алар турында балта күрмәгән дип әйтеп була. Анда сирәк очрый торган кошлар яшый. 4нче проект Түбән Кама милли паркы. Аларның үзенчәлеге бу су баса торган басулар сакланып калган урыннарның берсе ди туган якны өйрәнүчеләр. Это как бы вот степь. Ул дала сыман, горизонт кайда тәмамланганы күреп аңлап та булмый, тип-тигез. Һәм 5нче объект Шымбыт тыюлыгы. Ул Балык бистәсендә бик аз өйрәнелгән дип белгечләр. Кабани ферма. Заказникта кабан фермасына кадәр бар. Анда кыргый кабан дуңгызларын кулдан ашатырга мөмкин, балык тоту өчен мөмкинлекләр күп. Әлеге 5 проектта Россия күләм экотуризмны җәелдерү конкурсында катнаша. Җиңгән проектлар туризм зоналарын үстерү өчен федераль бюджеттан акча алачак. Аларга тавыш бирү өчен природа.life сайтына кирип теркәләргә һәм география бүлегендә үзебезнекеләрне сайларга мөмкин. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.